بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bilgenibizçe dinimiz bik king dingiz kebek. Tırmışımızın bütün yaklarını da üst içine Allah. Bulsun iktisat, bulsun içtimai tırmış, bulsun fen, bulsun siyaset. Lakin şuşu halga kelip jetir için, tırmışның bütün yaklarını da bizge anlatır için, dinimiz şuşu yolga basqanda bilgili bir үзгәрешләр яки камилләшү кичерде. Әлбәттә, Коръән белән Сөннәт, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзләре, алар һичшиксез үзгәрешсез. Ләкин менә хәзерге вакытта Коръәнның кешенең кулына тоттырып куйсаң, яки хәдисләрне тоттырып куйсаң, син моннан нәрсә аңлыйсың? Я булмаса иктисад өчен, сәүдә өчен, никах, гаилә өчен моннан нәрсә ала аласың дисәң, ул мөхтәрәм кардәшләр югалып кала. Менә шуңа күрә дә динебезне кем дә булса аңлатып, ниндидер шушы хәдисләрдән, Коръәннәрдән тәртипләр чыгарып язу кирәк булды. Моның белән шөгыльләнде мәзһәб галимнәре. Менә ислам динендә мәзһәб дигән төшенчәләр бар. Без белгән 4 мәзһәб бар, ләкин алар күбрәк. Аның шушы 4 мәзһәбе иң киң таралган һәм иң тирән динне өйрәнгән мәзһәбләр. Гадәттә безгә шушы 4 мәзһәбне белсәк, анда җитеп тора. Безнең җирлегебездә таралган мәзһәб ул да булса Абу Ханифа мәзһәбе, рахимахуллаһ. Менә мөхтәрәм кардәшләр, соңгы вакытта төрле сораулар туа башлады. Нишләп соң безгә Абу Ханифа мәзһәбе кирәк? Башка мәзһәб нишләп ярамый? Я булмаса, нишләп без 4 мәзһәбне дә бергә куша алмыйбыз? Я булмаса, нишләп без шушы 4 мәзһәбтән дә баш тарта алмыйбыз? Я инде киресенчә шушы динебезнең, мәзһәбләрнең асылына каршы килгән гырыф-гадәтләр бар тагын. Я булмаса, киресенчә каршы килмәгән гырыф-гадәтләр бар. Аларны ничек кулланырга һәм нишләтергә? Менә мөхтәрәм кардәшләр, сораулар бик күп. Әлбәттә, иң беренче булып без шуны аңларга тиешбез. Хәзерге безнең гыйлем дәрәҗәсе Коръәнне һәм Сөннәтне безгә аңларга ирек бирми. Кемне генә алсак та, ул барыбер шушы мәзһәб галимнәре кебек Абу Ханифа, Ахмад ибн Ханбал, Имам Малик, я булмаса Имам Шафиғи дәрәҗәсенә ирешә алмыйлар. Беләбез, зур галимнәр бар. Ләкин зур галимнәр килеп чыксын өчен әле билгеле бер шартлар да кирәк. Ул шартлар кызганычка каршы безнең яныбызда булмаска мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, иң яхшы вакыт минем вакытым ди, ягъни сахабалар вакыты. Аннан соң килгән ди, һәм аннан соң килгәне ди. Менә шушы 3 гасыр вакыт. Шушы 3 буында килеп чыга нәкъ менә шушы 4 мәзһәбебез һәм 4 мәзһәбтә булган галимнәр. Ни өчен 3 буын? Чөнки шушы 3 буын бер-берсеннән гыйлем ала алган. Әйтик, сахабалар гыйлем алганнар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән. Сахабалардан алган гыйлемне табигиннар, табигиннәрдән алган табигиннар. Менә аннан соң инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рухы шушы 3 буыннан да ерак китә алмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рухын, аның сөйләмнәрен, йөрешләрен, динне китерешләрен, сахабаларны белгән кешеләр аннан соң инде булмый. Шуңа күрә дә аннан соңгы дин галимнәре, алар шушы 3 буынны кына җитә алмыйлар. Инде мөхтәрәм кардәшләр, без ниндидер мәзһәбкә ияреп, мәзһәб белән яшибез дигән сүз, димәк без ислам дине белән, Коръән белән яшәмибез дигән сүз микән дисең ул? Чөнки кайбер кеше аны шулай дип аңлый. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, мәзһәбкә иярү дигән сүз ул әле дингә
каршы килә торган башка юл белән яшәү дигән сүз түгел, мәзһәб төшенчәсе ул Коръәнне һәм Сөннәтне аңлау ысулы дип тәрҗемә итәргә кирәк. Димәк, без иярәбез Коръәнгә, без иярәбез Сөннәткә, шушы Коръәнне һәм Сөннәтне Әбу Ханифаның аңлатуына, я булмаса Имам Шафиғиның аңлатуына, я булмаса Имам Маликның аңлатуына. Димәк, алар безгә шушы Коръәнне һәм Сөннәтне аңлатканнар, без шуны аңлап ияргәнбез. Аларның сүзләренә, димәк, Коръәнгә һәм Сөннәткә. Чөнки бер генә мәзһәб тә Коръән белән Сөннәткә каршы килми. Мөхтәрәм кардәшләр, шунысын да әйтеп китәргә кирәк, безнең Аллага шөкер, хәзерге вакытта гыйлемгә бөтен юлларыбыз да ачык. Шушы 4 мәзһәбне дә иренә алабыз. Ләкин әгәр дә без мәзһәбләрдән баш тартабыз икән, турыдан-туры Коръәнне һәм Сөннәтне аңларга телибез икән, бу безнең өчен бик авыр була. Чөнки әгәр дә шушы 4 галимнең тормышларына карасак, алар гомерләрен багышлаганнар дингә. Һәм бер караганда уйлап карасак, алар безнең тормышны җиңеләйткәннәр. Мәсәлән, хәзер без намаз укырга теләсәк, һәм Әбу Ханифа, я булмаса Имам Малик юлын үтәргә теләсәк, безгә димәк намазга караган бөтен хәдисләрне, бөтен аятларны өйрәнергә кирәк булыр иде. Бу үзенә күрә, мөхтәрәм кардәшләр, берничә ел гомерен алырга мөмкин. Әгәр дә мәсәлән ураза тотырга теләсәк, безгә шулай ук бөтен хәдисләрне, бөтен аятларны өйрәнергә туры килер иде. Бөтен сахаба сүзләрен, тормышларын өйрәнергә туры килер иде. Мөхтәрәм кардәшләр, бу үз чиратында безнең бөтен гомеребезне алырга мөмкин. Һәр мөселман кешесе моның белән шөгыльләнә башласа, җәмгыятьтә бернинди табиблар да, инженерлар да, механиклар да, физиклар, химиклар һәм башка эш әһелләре булмаячак. Бөтен кеше дә аятлар һәм хәдисләрне өйрәнеп утырачак. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы галимнәребез безгә эшне җиңеләйтеп, тәртип белән язганнар. Менә намазны шушылай укыгыз. Теләгән кеше дәлилләрен таба ала аларның китапларында, ләкин күрәбез, аларның инде шушы дәлилләре нигезле, һәм безгә алар әйткәнчә, алар безгә шушы аңлатканча намаз уку җитә, һәм мөхтәрәм кардәшләр, безнең тормышыбыз бик күпкә шуның белән җиңеләя. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям динебезне безнең бүлеп аңлатмады. Мәсәлән, бу фарыз, бу ваҗиб, бу сөннәт, бу сунна муаккада, бу макрух тахриман, бу макрух танзихан дип аңлатмады. Шушы төшенчәләрне безгә чыгарды галимнәребез. Һәм шулай ук безнең гомеребезне җиңеләйттеләр. Мәсәлән, ниндидер бер мәсьәләгә килеп, алар бу халал яки бу макрух дигәчтен, без инде аңлыйбыз, димәк бу эшне эшләргә ярыймы, яки эшләсәң гынахы буламы, савабы буламы икәнен. Ләкин әгәр дә мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзләренә карап, үзебез фикер йөртә башласак, без, мөхтәрәм кардәшләр, адашып та китәргә мөмкинбез. Мәсәлән, берәү әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем Аллаһы Тәгаләгә һәм ахират көненә иман китергән, шул үзенең кунагын ихтирам итәргә тиеш ди. Димәк, кунакны ихтирам итмәгән кеше кафир буламыни? Хәдискә карасак, шулай яңгырый. Ләкин бу очракта менә шушы галимнәребез безгә бу сүзләрне, хәдисләрне аңларга өйрәтә. Мөхтәрәм кардәшләр, шул ук галимнәребез безгә аңлатырга өйрәттеләр гырыф-гадәтләргә дә мөнәсәбәтне. Мәсәлән, Әбу Ханифа мәзһәбендә шундый сүз бар. Гомумән алганда, ул башка мәзһәбләргә дә кагыла. Әл-мәгруфу гурфан кәмәшрутин шартан. Гырыф буенча ислам диненә каршы килмәгән берәр шарт бар икән, берәр гырыф-гадәт бар икән, ул ди ислам динендә шарт булып кабул ителә ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, без динебезне ниндидер кырыс кысаларда тота торган бер әйбер дип уйларга кирәкми. Әгәр дә ниндидер бер халыкның гырыф-гадәте дингә каршы килми икән, анда Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылуга каршы килә торган әйбер юк икән, димәк, аны кулланырга була. Шуңа күрә дә без кайчакта шундый әйберләр белән очрашабыз. Мәсәлән, татарларның дине булайрак, үзбәкләрнеке булайрак, дагестанлыларның булайрак, чеченнарның булайрак дип без үзгәрешләр сизәбез. Ул үзгәрешләр дингә түгел, бәлки менә шушы гырыф-гадәткә кагылалар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине
үзенең һәрбер халыкка да, һәрбер милләткә, һәрбер җирлеккә ярый алуы белән шундый киң таралды. Һәм Аллаһка шөкер, шушы мәзһәб галимнәре әгәр дә безнең булмай икән, ул вакытта динебезне без бөтенләй аңлый да алмас идек. Инде хәзер төп сорау, нишләп без бер генә мәзһәб белән яшибез, Әбу Ханифа белән? Мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә билгеле бер җирлектә яшәгән кешеләр бер мәзһәбне тотсалар, аларга үзара мөнәсәбәтләр, бергә намаз укулар, ураза тотулар, сәүдә эшләрен алып бару күпкә җиңелрәк була. Менә шушы фитнә чыкмасын өчен, бер-береңне аңларга җиңелрәк булсын өчен, хикмәт йөзеннән яшәгән бер җирдә бер мәзһәбне тоту хәерлерәк. Инде Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга хикмәт аңлау бирә күрсә иде. Һәм инде үзебезнең фикерләребез белән генә без динебезгә зыян сала күрмәсәк иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.